Бірінші тіклем өзіңе талап арттыраһың. Талапты көсөтөргө мәжбүрһүң өзүң. Мен дөрүс адам микән дип уйлап куяһың. Мында әйтәйек, каршы фикер әйтүчеләр дә булыр. Ошол суракка үзем ничек җавап бирә алырмын? Ошо ниләргә, сорауларга, ошо проблемаларга дип уйланып йөрөйһең. Шул яктан караганда, мәсьәлә берничә тиклем катмарлаштыла. Бер яктан әйбәт, тоткарлык булмай бит. Икенче яктан үзең талапты көсәйтәһең. Кемдерде ягынан һезгә шулай сетерекле һораулар, авыр һораулар булуы мөмкин? Кемдердән? Кемдер ягынан? Әйтәйек, тарихчылардан да, әйтәйек, бигрәк тә җитәкчеләрдән булуы мөмкин. Җитәкчеләр улар бит инде үзләре бер төрлерәк кешеләр. Бәлки менә җитәкчелеккә кагылышлы идеялар әйтәм икән әйбәт. Олар җитәкче буларак, идара итүчеләр буларак, олар үзләренең карашы булуы мөмкин. Фәлсәфә ул теге ысынбарлыктың квинтэссенцияһы ди. Квинтэссенцияһы. Шул квинтэссенцияны Рәсәй кимәлендә лә, Башкортстан кимәлендә лә әле сагалдырган кешеләр юк. Бөек философтар юк үкенечкә каршы. Чөнки менә ошо каршылыкты проблема нигә ысынбарлыкка шуны дөймләштереп, шуга карата фикерләр әйтелергә тиеш бит инде. Безнең бөтен фәлсәфәчеләр хәзер менә журналларда алып бара. Фәлсәфәчеләр, теге официаль журналларда. Анда бөтәһе сәясәткә буйсынган. Сәясәтне баш ию, сәясәтне мактау. Философ, галим философ, ул югары торырга тиеш. Фәлсәфәдән, сәясәттән һәм уга карап эш итәргә тиеш түгел, үзе ничек уйлый. Оның өчен иң кадерлеһе философ, галим өчен. Әле Платон әйткән бит, Аристотель әйткән Платонга карата. Менә берәү мактаган анда, вот Платон шәп, гүзәл философ фәлән. Һәр ничек карайсыз, менә шунда фикере Платонның ничек. Ул әйткән, Платон минең дус, хакыйкать кыйммәтрәк дигән. Платон мне друг, истина дороже.